Очень интересно работать и с Айдаром, и вообще в целом у вас здесь, в Казани, просто такой очень добрый народ, и все очень болеют театром, как будто бы, в хорошем смысле слова. Я первый раз вижу таких, наверное, ребят, которые репетировали. Мы вчера закончили прогон в 2 ночи. И это прекрасно, и все как бы за дело, все как бы готовы до последнего дожать картинку. Постарались познакомиться с национальной культурой, были в музее, смотрели на город, смотрели на людей сегодняшних и старались, значит, как бы это все впитать и попробовать сделать свой взгляд, что ли, на современную Казань и на мифологических персонажей татарских. Әтиәниләр белән, әби-бабайлар белән яшүсмерләр, балалар үзләренең тарихларын өйрәнеп, телгә игътибар итеп, гаилә мөнәсәбәтләренең ничек корылырга тиеш икәненә басым ясап, үзара игътибарны, үзең милләтеңә, тарихыңа, гаиләңә булган мәхәббәтне арттырып, шушындый спектакль, пьеса язылды. Зур спектакль, зур проект. Бик күп кешеләр киткән бу проект өчен, бик күп кеше тырыша бу проект өстендә эшләр өчен һәм әлбәттә сер түгел, балалар өчен кую ул аеруча авыр эш. Ләкин мин өметләнәм, бу спектакльнең тормышы матур булыр дип, җыелыр дип һәм үз ягымнан мин инде тырыштым матур җырлар язарга. Һәрбер эш менә ул ниндидер авырлыклар аша, ниндидер сикелтәле юллар аша чыкканда, аның ахырда тәме бик кыйммәтле. Шаккаттым. Беренче тапкыр, наверное, татар театрым бу кадәр спецэффектлар белән, бу кадәр магический җенлекләр белән, ниләр белән күрдем. Шуңа инде бик шат, шу татар телендә дә мондый спектакльләр үткәрелә. Бөтенесе аңлаешлы. Менә Савый балага да, олы кешегә дә музыкасы, җырлары, биюләре, хәрәкәтләре бөтенесе шулкадәр тыныч кына утырып та була торган түгел. Шулар белән эченә кереп биисең, атнашасы килгән кебек.